Біздің яшьтәрдің туғандары, кусталары, апалары, еңгәләре, езнәләре бүтәһеле килеп биткәнде түзәйм. Бүгін табиғаттың хозур бер урында күркәм бер байрамга йыелдык. Байрам тамашаның төп хужалары Морадым менән Гүнәзирә үзләренең иң кадерле, иң хөрмәтле кешеләре, адамдар менән аяк батусы Морадымды каршы алайык. Табын үзенең матурлыгы, сибәрлеге, гүзәллеге менән бар галәмде нурга коендырган. Атай кеше, кияүңә кызыңды тапшыр, кияүңде кысаклап ал. Бу һинең бер-бер кияң үден, ана шулай итеп. Хөрмәтле Морадым менән Гүнәзирә. Һезнең бүген иң бәхетле, иң яуаплы көнегез. Һез гаилә иленә, гаилә дөньяһына тәүге адымдарды атлайһыгыз. Гаилә кору калдырыгыз, ирекле булуын раслайһыгызмы? Алкыштар яшьтәргә. Морадым, гаилә карабының капитаны буларак һиңа өндәшәбез. Ышаныслы терәк, ныклы таяныслы ир, бәхет шатлыктарды арттырырга әзер булган якын кеше, дуст, кәңәшсе, киләсәктә балалар өчен өлгеле атай булырга ризаһыңмы? Ризамын. Алкыштар Морадымга. Һин Гүнәзирә, киләсәктә Морадымның әле якты үрдәргә әйдәүсе, батырлыктарга рухландырусы, гаилә карабын бары тик нурга күмүсе, катын кыз, бәхетле минутларны арттырусы, киләсәктә балалар өчен өлгеле әсәй булырга ризаһыңмы? Ризамын. Алкыштар килнебергә. Шулай итеп, безнең тамашаның төп хужалары Морадым менән Гүнәзирәнең ата-әсәләре, тугандары, дуслары, якындары алдында гаилә дип исемләнгән олы юлга улар әзер өр-яңы гаилә төзергә дуслар. Хөрмәтле яшьтәр, мәңгелек мөхәббәт тугрылыгы символы булган алтын балдактар менән алмашып. Яшьтәрнең иң тулкындыр кысмәле. Тугандар, алкыштарыгызны йәлләмәгез. Яшьтәрнең гаилә байрамы һезнең алдыгыздан килеп туды. Менә шулай. Яшьтәр, балдактарыгызны кунактарыгызга, тугандарыгызга күрһәтегез. Ана шулай. Һәр кешенең иң улы бәхете гаилә бөтенлегендә. Ысын бәхете уның иминлегендә. Гаилә кәүгез бер касанда кара хөрем капламаһын. Ә хәзер башкорт халкының асылын, тәҗрибәһен сагылдырусы милли исемле кымызлы авыз итегез, яшьтәр. Бер-бер капка карап турып әйтегез әле. Беренче гаилә исемлеген авыз итәләр яшьтәр безнең. Тугандар, хәзер тамашаның иң яуаплы, иң тулкындыр кысмәле итә. Башкортстан Республикаһының Конституциясына таянып, безнең кордың иң хөрмәтле яшьтәре Морадым менән Гүнәзирәне беренчеһен ир, икенчеһен катын дип игълан итәм. Көчле алкыштар безнең яшьтәребезгә. Хәзер яшьтәрне котлар өчен сиратка турып, иң беренче һүзне ата-әсәләргә бирәбез. Ата-әсәләр әзерме? Рәхим итегез. Косаклап, үдегезнең бүләкләрегезне, гөләмәләрегезне тапшырыгыз. Котлап китегез балаларыгызны, әйдәгез.